Атбай белән без бергә чыктык әле урманга. Әнә нидер туклыдый, өзми куймый, һич тынмый. Бу нәрсә, дуслар? Юк. Әйе, тук дип тукран тукылды билгеле. Иртәдән кичкә кадәр тукта тугыл тукылдар. Бер туктамый тукылдый, әйтерсең нидер тукый. Дуслар, тукран тукылдап нәрсә эзли? Юк. Әйе, бөҗәк. Урманны чиста тота, корткычларны юк итә. Бу кыш тукран онытма, аны күрсәң куркытма. Тукран, чүкеш, бөҗәк, хәзинә. Бетте.